24 майда Өфө қалаһында Федор Шаляпин исемендәге музыка музейы асыла. Был республика башлыгы Ради Хабиров кушау буенча асыла. Был иртәне безнең менән Федор Шаляпин исемендәге музыка музейының гыйльми хезмәткәре Зөлфия Ишмердина каршалы. Хәерле иртә, һаумыгыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә, студиябызда күрүебезгә шатбыз, бигрәк тә шатлыклы хәбәр белән, чөнки Өфө калаһының 450 еллыгына был халыкка бик шәп бүләк дип исәпләйбез һәм ошо музей ишекләрен асырга әзерме? Әлбиттә әзер. Русса әйтмешләй финишная прямая, онда һуңгы әзерлектәр бара. Һәм әйтеп үттек инде 24 май баш калабызда беренче музыка музее асыласак. Һәм Аслапта Башкортстанда төрле музейлар эшләп килә бит инде, әмма музыка музей ул нимә белән үзенчәлекле һуң? Нимә белән үзенчәлекле? Безнең музейга әйләнеп кайтканда инде безнең музей республикабызда беренче музей. Ул музейда музыкаль театр музей дип әйтергә мөмкин. Чөнки бер генә сырын асам, безнең музейда сәхнә бар, әлбиттә. Безнең музейда экскурсияларда гына тыңлау түгел, бына без инде киләһе елга пландар кордык. Төрле концертлар да буласак, ниндәйдер лекциялар да буласак, бына үзенә шуны һәман үзенчәлекле безнең музей. Ошо лекциялар тигәне бигрәк тә кызыксындырды. Димәк, музыка әһелләре, ниндидер укытучылар шунда килеп үзләренең лекцияларын килгән кунакларга һөйләйсез. Әлбиттә, билдәле йырчылар белән, композиторлар белән бәлки очрашулар булыр, балалар өчен, студентлар өчен дә ниндәйдер музыка, композиция турында, театр турында ниндәйдер очрашулар булыр дип шөгыльләнәбез. Барып күреп кайтмайың, шул вакытта фәһемле ниндидер дәресләр дә алаһың, димәк, бу музейда. Нинди кумарткалар буласак музейда? Музыка музее тигәстә, әлбиттә, безнең музейда музейның фондында 900-дән ашу кумартка тупланган. Уларның арасында, әлбиттә, музыкаль инструменттар, композиторлар, башкаручылар турында тарихтар, улары күбеһе музыкаль инструменттар күбеһе 19-нчы, 20-нчы буат башына карайдыр. Димәк, кумарткаларды әлеге вакытта йыйып төзеп алганһыгыздыр. Узак эзләндегезме? Кемдер был эшләрдә башкарга ярдәм итте? Әлбиттә, безнең Өфөлә Шаляпин исемендәге центр электән эшләй. Оның заведующийы Замри Елена Петровна, шулай ук безнең музейдагы эшче. Ул был коллекцияны тап датаһын йылын да әйтә алмайым кызганыска каршы, әмма күп елдар йыелып барган коллекция инде был. Һәм ниһаят безнең күрү мөмкинлеге бар моны. Әйе, тарих темаһын башлагас, Шаляпин исемендәге музейның девизы үз талантыңа ышан. 1890 елда Федор Иванович беренче тапкыр профессиональ сәхнәгә Өфөлә дебют менән сыгыш яһаган. Һәм шулай ук бер адданлыклы музыканттың башкалабызга канат ныгытуы хәтергә төшереп үтеп китәгә әле. Ысынлап та, музыка дөньяһынан алыс булган кешеләр күбеһе һорау бирәне өчен Федор Шаляпин. Нисек ул безнең Өфө менән бәйле? Әйтеп үттек инде 1890 елның 17 декабрендә Федор Шаляпин тап Өфө сәхнәһендә, Өфө дворяндар собраниеның сәхнәһендә беренче тапкыр дебют яһай. Был бинала хәзер әлеге мәлдә Өфө дәүләт сәнгать институты урынлаша. Шул ук Федор Шаляпин яһаган дебют залы әлбиттә уның исемен йөртә. Әйткәндә 2013 елда миңа инде үземә 11 ел элек шул Федор Шаляпин исемендәге залда диплом алу бәхете иде. Ул вакытта мин уйламай да идем, 11 елдан һуң моны Федор Шаляпин исемендәге музейда эшләрмен дип. Федор Шаляпин исемендәге музыка музей филиалының уртаһында 19-нчы буатта төзелгән агас йортта урнашкан һәм ошо хакта тулырак һөйләгәндә нинди адресының һәм кайда барырга һәм эш тәртибе турында ла бер. Әлбиттә, безнең музыка музее Өфөнең йөрәгендә тарихи центрда урынлаша. Свердлов урамы 86-нчы йортта. Был йорт 19-нчы буатта агастан төзелгән йорт. Был әлбиттә менә матур гына фотоларда күрә алабыз. Безнең музей әйткәндәй
заманса музей кварталында орынлаша. Сөнки безнең музейдің эргәһендә Альбанов исемендәге полярниктар музейы орынлаша һәм Нестеров исемендәге художество музее. Шуга күрә мына безнең Өфө калаһында яшәүчеләр һәм кунактар был кварталда мына шул бөтә булган музейларны берыңгай дигәндәй күрә алалар. Һәм 24 майда асыл тантанаһы планлаштырылган, эш тәртибе сәгать нисәгә кадәр эшләй, һәм ошо 24 май көндәге программага тукталайык. Бәлки ниндидер үзенчәлекле асышта, ниндидер билдәле кунактар да киләләр, кемдер бар килә. Әлбиттә, Федор Шаляпин исемендәге Бөтенрәсәй буенча музейның директорлары, эшмәкәрләре киләсәк, билдәле данлыклы безнең артистлар да буласак. Безнең музей инде Башкортстан Республика башлыгы тәкъдим итүе буенча асыла, шуңа күрә Ради Фаритович та була, әлбиттә, Минаев Нивна, Оскар Абдразаков һәм безнең асылуда бер генә серен әйтәм, бөтә серләрен асырга килмәй. Безнең асылуда музейның экскурсияһын тыңлагандан һуң шунда уникаль музыкаль номер буласак. Кем уны башкарыр дип ул сер булып калган. Менә безнең тамашачылар килеп карагандар, күргәндар, ишеткәндар үзләре. Сәгать нисәдә башлана? Асылышымы әллә эш вакыты? Асылу тантанаһы. Асылу тантанаһы сәгать киске 5-тә башлана. 24 май сәгать киске 5-тә. Эш тәртибе? Эш тәртибе безнең көн һайын иртәнге сәгать 11-дән киске сәгать 6-га тиклем, якшәмбе белән дүшәмбе көннәреннән башка, ул көндәрдә бездә ял. Һәм әйтеп үткәм килә, күп тамашачылар белмәй, бәлки музей кассаһы эш вакыты беткәндән бер сәгать алда ябыла. Димәк, хөрмәтле телевизор караучылар, мотлак рәвештә 24 май киске сәгать 5-тә асыл тантанаһына рәхим итегез дип саклана. Ду рәхмәт һеҙгә, бүген килгәнегеҙ өсөн уңыштар, юлдаш булған һеҙгә.